Патефон. Музыка яңгыратучы әлеге жайланма кайчандыр иң кыйммәтле җиһазлардан саналган. Бүгенге көндә без аны бары тик музейларда һәм коллекционерларда гына күрә алабыз. Язучы Рабит Батулланың шәхсият кәрханәсендә әтисе алып кайткан патефон саклана. Аның тарихын белер һәм яңгыравын ишетер өчен шунда юл тотыйк. Сез бүген Биектау төбәге Чыршы авылындагы ядкарханәдә. Сез мөштәриләр буларак, күзәтүче буларак. Бүгенге мавзу патефон. Дигән сүз. Нәрсә ул патефон? Бүгенге көндә бит инде ул юк. Граммофоннар, музыкаль центрлар. Ә менә бу безгә музыкаль центрдан да кыйммәтле әсбаб иде заманында. Менә ул патефон ничек ачыладыр иде. Патефон теләсә кемдә булмый торган иде. Bir яки ике кешедә. Яки ул зиялы кеше, яки бай кеше. Менә минем әти зиялы кеше иде. Ул патефон алып кайтты. Ул бик күп табалары да исән. Әлфия Абзаловалар, Рәшит Вахаповларны, Зифа Басыйроваларны тыңлап үстек. Хәзер мин сезгә аның ничек эшләгәнен күрсәтәм. Менә шулай итеп без аны корабыз. Берничә тапкыр әйләндерәбез. Ondan sonra jibərəbiz, qoyabız. Күрәсезме? Тавыш шул кадәр матур чыга, баян тавышы да. Аннан соң Зифа Басыйрова җырлый моны, гаҗәп матур җырлый. Диксиясе, һәрбер әйткән сүзе аңлашыла. Инде бу патефон ничә җыллар уйнатыла. Менә җырчыларга үрнәк итеп куяр идем. Музыкасы ишетелсә сүзләре аңлашылмый. Сүзен аңламагач ни җыр була инде. Ул сүзе дә яхшы аңлашылырга тиеш. Музыка да яхшы ишетелергә тиеш. Чөнки сүздә мәгънә бар. Җырчылар шул турда онытып бетерә. Тавыш ул кычкыра, ләкин сүзен аңлап булмый. Менә бу инәсе, патефон табасы инәсе, ул бетә, корыш ул. Аны үткеннидер, чөнки инә юк, инә табып булмый. Игәү белән, беләү белән эшлидер. Менә берничә саклана таптым. Патефон дигән темабыз тәмам, ләкин тагын соңгы җөмлә әйтәсе килә. Менә патефон табасын чыгарып ташладык бит. Менә шуклык башында жатадыр пружиналары, беләсезме? Табаларны эритеп сыбызгы ясыйдыр. Менә бу таба бик тиз эри. Аны җылы урынга куярга ярамый, кайнар урынга куярга ярамый, ул бузыла. Тарихны шулай итеп үз кулыбыз белән юкка чыгара бардык. Күрә, сак булыгыз тарихи әйберләр белән. Сау булыгыз. Киләсе очрашуга кадәр.